Һәм без Тамыр телестудияһында. Ләйсән, ул биргә яратам. Зарема, уйнарга. Һәр бер телестудияның да үз стиле булырга тиеш. Чөнки ул авыр күренә. Тимәк, ошо вариантыдан дөрес, ошоға дөрес түгел. Мин үземнең мастер-классымда яхшы контентка 5 адым атанып, роликтар төшерәм, сюжеттар төшерәм. Хәтта бүтән кеше өчен эшләйдем. Һәр бер кадр уйланган, һәр бер кадрга мәгънә һалынган. Руслан Бикбаев. Ребят, сегодня мы будем смотреть ваши работы, потому что на примере ваших работ будет легче всего вам показать какие-то. И интервью ребят, которые общаются, они должны общаться с ней. Biz bugün BST'la yanılıklar бүлегендә. Һәммәгез, һәм BST'ла нисә ел эшләйсез? Мин Башкортстан юлдаш телевидениесында 4-нче курста укыгандан алып эшкә килгәйнем. Хәзер инде 30 елга якын эшләйм. Ни өчен һез ошо профессияны хайланыгыз? Йөздән ашык кеше араһыннан безне хайлап алдылар һәм без ошонда эшкә торып калдык. Һәм бана 30 елга якын инде ошо эшемне бик яратып башкарам. Көн һайын без эфирдабыз, байрамга ла, ялга ла карамаенча. Яуаптарыгыз өчен рәхмәт. Зарема, һиңә иҗади уңышлар теләйм. Киләсәктә һине журналистика өлкәсендә яшь коллегабыз итеп күрүемне теләр. Илдар агай, һезгә профессиягыз охшаймы? Әлбиттә, әдиліне оқшай. Әгәр оқшамаға, ошо редакциялар 23 ел буена эшләмәкенем. Вакытларда менә без бүген сюжет төшерәбез дә, шул материалды бүген бирергә тиешбез эфирга. Башкортстан халкына шул яңалыкны yetkерү өчен бар тырышлыгыбызды һалабыз. Рәхмәт һезгә. Наша телестудия называется «Туган Тель». Она, конечно, у нас открылась в этом году только, но мне кажется, это вообще хорошо, то, что она у нас открылась, потому что нам этого в нашем селе не хватает. Кстати, наша телестудия находится в Мисибутовской гимназии, там 10 человек пока что. Мы также набираем людей, пока мы просто учимся все это делать, отправляли там пару вариантов на канал БСТ. Тамыр каналының студиясына сәндәлдәр тапшырылды. Ошол студиялар үтә. Улыжга карай, һәр тегендә текст укыйгыз. Кыздар, малайлар, біздің шуның вакытта енді мөгжизәле хәрәкәтләр илендә. Тамыр телеканалы хезмәткәрләре. Шунан кызлар, нимә охшаны, нимә күрдегез? Миңа охшаны нисек безнең сюжеттарды күрһәттеләр һәм балалар аңданылар нисек эшләргә ярай, нисек эшләргә ярамай. Миңа экскурсиялар охшаны. Бик тәмле шыктылар. Бик шәп булды. Осрашканга тиклем. Һаулык!